Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem arkadaşlar, cuma günlerimiz mübarek olsun. Allah Teala hayırlı günlerimizni, hayırlı şeylerimizni, yıllarımızını nasipler eylesin. Kimler hacıga hazırlana, Allah Teala'larga hayırlı hazırlık, hamdaki jеңilliklerin berip, теләгән шушы изге теләкләренә, мурат максатларына ирешергә, хаҗларына барып кайтырга, кабул хаҗлары белән исән саулык әйләнеп кайтырга насыйп әйләсен. Muhterem kardeşler, yok kagana hac demeyim şolay bit indi. Bizning mana bir ay kalıp bara. Hacıga da inşallah hem Qurban Uraza gayti bilen Qurban gaytinin arası şul hacıga bargan kişi için ul әзерлек bilen үтәдә инде ул. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә насыйп етсен әле бармаганнарга шулай барып кайтырга. Бүген muhterem kardeşler, сөйләшеп китәсе сүзебез булыр mazlum turunda, yani rencitilgen kişi turunda. Eki kişini rencitü turunda. Zulüm degen söz, az-zulmu şulay bit bola indi. Zulüm нәрсә degen söz? Jabr, zulüm degen şunday söz tizme бар. Татар телендә zulümлык degen söz бар татар телендә, ләкин күп кеше инде аның мәгънәсен белми. Zulümлык degen söz әлбәттә ул гарәп сүзе. Залама. Гара аны нәрсә икән аңлар өчен zulümlыкның нәрсә икәнен карарга кирәк, аның капма каршы сүзен шулай бит. Гаделлек. Bu гаделлекнең капма каршысы була. Zulümlык кылына дигән сүз, димәк кешеләр гаделсезлек кылалар. Димәк кешеләр хаклары булмаган эшләрне эшлиләр. Башка кешегә карата яки башка шушы берәр тормышларына карата. Менә шушы була ул zulümлык. Димәк кеше бу эшне эшләргә хакы юк, әмма ул була шулай бит zulümлык. Әйтик, мәсәлән, әгәр дә кеше килә дә берәрсенең малын алса, урласа, бу була zulümлык. Ләкин әгәр дә пристав килеп алса, бу була хаким. Шулай бит. Бу zulümлык түгел, шул ук. Беренче чиракта киләләр дә җинаятчы тартып ала, икенче чиракта килә дә пристав тартып ала, шулай бит. Инде штраф өчен, башка әйбер өчен. Әгәр дә шушы приставка гадел булмаган карар чыгарса судья, бу була тагын zulümлык. Шулай бит. Бу була тагын zulümлык. Димәк, менә шушы zulümлык дигән сүз ул гаделсезлек дигән сүз. Һәр вакытта эшләнгән эшне без тышкы яктан караганда ул zulümлык булып күрелсә дә, ул zulümлык булмаска мөмкин. Иң мөһиме шулай бит. Менә бу кешенең эшләргә хакы юкмыны, һәм ул аны эшли. Шуны аңларга кирәк. Мәсәлән, кеше эшләде, аңа хезмәт хакы түләмәделәр. Әлбәттә zulümлык. Кеше эшләмәде һәм аңа хезмәт хакы түләмәделәр. Бу zulümлык түгел, шулай бит. Бу кеше эшләмәде. Бу нормаль күренеш. Шуңа күрә дә менә бу бөтен сәбәпләрен инде без белеп аңлап торырга тиешбез. Ләкин безнең хәзерге заманда zulümлык та җитә, шулай бит. Безгә күренеп торган ачыктан ачык zulümлык та хәзер бик күп. Кешегә китерелгән зыян бик күп. Монда үтереш тә бар, монда малны урлау, талау да бар, монда алдау да бар, мошенничество, нәрсә генә юк хәзерге заманда. Һәм рәнҗетелгән кешеләр шулай ук бик күп. Кызганычка каршы, кеше рәнҗетелсә, zulüm күрсә, без инде аны хәзер нәрсә димез? Дөнья, ничего не поделаешь. Бераз эшләп булмый. Бераз эшләп булмый. Хәзер шундый замана, шундый дөнья дибез. Ләкин буларның берсе дә, бер генә zulümлык та җир өстендә калмый. Буларның бөтенесе дә язылып бара. Берсе дә онытылмый. Әгәр дә кеше, мәсәлән, ниндидер zulümлык кылган икән, хәзер туры юлга баскан икән, хәзер ул үзен яхшы итеп күрсәтә икән, ул zulümлык булай гына бетми. Ул булай гына бетми zulümлык. Бигрәк тә, мөхтәрәм кардәшләр, кешегә карата кылынган zulümлык булай гына бетми. Чөнки Факих радиллаһу анһу әйтә, әгәр дә кеше Аллаһ Тәгалә каршында zulümлык кылса ди, Аллаһ Тәгалә каршында zulümлык кылса, начарлык эшләсә, намаз укымау ул zulümлык, ширк китерү zulümлык, нидер гынах кылу ул zulümлык, чөнки кешенең моны эшләргә хакы юк. Әгәр ул шушыларны эшләсә ди, Аллаһ Тәгалә рәхим, шәфкатьле, аны гафу итәр ди.
Әмма кеше алдында золымлык кылса кеше ди. Бу очракта ул халак булачак. Чөнки кыямәт көнендә теге кешедән гафу үтенмичә, түләмичә кылган золымлыгы өчен ул инде, мөхтәрәм кардәшләр, бер нәрсә дә эшли алмый ди. Менә шушы хәдистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: әгәр дә берәр кешенең ди башка бер кешегә карата кылынган начарлыгы булса ди, аның намусына яки малына карата ди. Намусына карата яки малына карата. Монда юкка гына әйтелгән сүз түгел бу. Малына карата кылынган золымлык, акчасын алган, түләмәгән, бурычка алган, кайтармаган, теге товар алган, кидать иткән, бөтенесе булар малына карата золымлык. Ә намусына карата золымлык. Гайбәт, бохтан, яла ягулар, сүз йөртүләр, ул кешене начар итеп кеше арасында сөйләп йөрүләр. Булар бөтенесе аның намусына карата золымлык була. Менә шушы золымлыгы булса ди, кыямәт көнендә бу кешедән алыныр ди. Ләкин нәрсә алыныр? Бу көндә динар да, дирхам да булмас ди. Бу кешедән алыныр, әгәр изге гамәле булса ди. Изге гамәле булса, шушы изге гамәле алыныр, әгәр дә булмаса, теге кешенең гынахы шушы кешегә бирелер ди. Әгәр гынахы шулай иттереп изге гамәлләре булмаса, димәк гынахы гына калган бит инде. Гынахы гына булган иелә дигән сүз. Һәм шулай итеп аны тәмухка алып ыргытырлар ди. Кеше бер караганда бик күп изге гамәлләр белән килә кыямәт көнендә. Менә хәзер дә без бит шаккатабыз. Менә бу кеше инде изге кеше, яхшы кеше дибез. Намаз укый, бөтенесен әйтә. Ләкин башка кешегә бер начарлык эшләсә, без әзрәк нишләп булай итә икән ул дибез. Әллә ярый микән булай эшләргә дип уйлап куябыз. Юк, ярамый. Һәм ул аның өчен җавап бирәчәк. Кылган изгелекләре, яхшылыклары белән җавап бирәчәк. Һәм шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә сезгә карата берәр мөселман кешесе, берәр инде гыйбадәтле, гыйлемле кеше сезгә начарлык китерсә, куанырга кирәк. Ул саваплары күп аның шулай. Саваплары күп, алырга әйбер булачак. Алырга әйбере бар шулай бит. Теге бизнесменнар да бит берәр инде теге контрактка кул куярга барганда кыйбатлы машина белән киләләр, кыйбатлы сәгатьләр белән киләләр. Һәм буның кыйбатлы сәгатьләрен, машиналарын карагач, аның иләренә теге йортларына барып карагач, аның белән контракт төзиләр. Нәрсәгә? Әгәр дә ул үти алмаса да, йортын, машинасын, сәгатьләрен бөтен әйберен тартып алырга әйбере бар моның диләр. Тартып алырга әйбере бар диләр, шулай бит. Тартып алырга әйбере булмаса, аны үтереп тә син инде әйбереңне кайтара алмыйсың, шулай итеп. Файдасы юк, аны үтереп тә файдасы юк. Сиңа бер нәрсә кире кайтмый. Бу очракта да шулай, мөселман кешесе сиңа зыян китерсә, кайгырырга кирәкми. Золымлык эшләсә, кайгырырга кирәкми. Савабы күп аның. Савабы күп, миңа кайтарыр дисең. Бетте. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, сиңа кылынган золымлыкның икенче бер теге плюс ягы дип әйтегән әйтәр бит әле. Пессимист стаканны яртылай буш ди, шулай бит. Оптимист әйтә, ул яртылаш тулы ди. Сиңа золымлык кылсалар, миңа ничек начар димиләр, шулай бит мөселманнар. Бу кешедән аласай берләрем күп икән әле диләр. Аллага шөкер ди, шулай бит. Бу кеше миңа түли икән кыямәт көнендә диләр. Һәм шуңа күрә дә күп кенә галимнәр аларга золымлык кылсалар, алар золымлык кылган кешегә рәхмәт әйтә торган булалар. Садакалар бирәләр ул кешегә, бүләкләр җибәрә торган булалар. Бик зур рәхмәт, син минем гынахларымны үз өстеңгә алдың дип. Менә бу моны аңлаган кеше золымлык кылып, аның гынахларын үземә алам, я булмаса үзем изгелекләремне аңа бирәм дип уйласа, аңласа, ул бер вакытта да золымлык эшләмәячәк. Түлисе бар икәнен аңласа, шулай бит. Инде мөхтәрәм кардәшләр, икенче бер хадистә дә шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, сорый: "Атадруна манил муфлис фи уммати?" Минем өммәтемдә банкрот, белгенлеккә төшкән кешенең кем икәнен беләсезме ди? Сахабалар әйтәләр радиллаһу анһум: банкрот ди, белгенлеккә төшкән кеше ди, аның динары да, дирхамы да, ягъни алтын көмеше дә һәм бернинди әйберләре дә булмаган кеше ул ди.
Акчасы да юк һәм бер нинди әйбере дә юк. Шул кеше банкрот. Шул кеше бу хәдистә бер хикмәт ята. Кай вакытта кешенең алтын көмеше юк, ләкин әйберләре бар. Шуңа күрә ул үзен хәерлече дип уйламасын. Кир киеме бар, ашарга ризыгы бар, торырга урыны бар. Шулай бит. Бу әйберләре бар икән, димәк ул бөтенләй банкрот түгел, аның әйбере бар. Белгенлеккә ул эшмәгән бөтенләй. Әгәр дә инде бер әйбере булмаса, шулай бит. Сахабалар әйтә, менә бу кеше белгенлеккә төшкән банкрот ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, банкрот минем өммәтемнән ул шул кеше ди. Кем кыямәт көненә килә намаз белән ди, закат белән ди, ураза белән ди. Ягъни аның изге гамәлләре бар. Ул гыйбадәт кылган ди, ләкин ул бу кешегә начар сүз әйткән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм санап китә. Ул бу кешегә начар сүз әйткән ди. Бу кешегә яла яккан ди. Бу кешенең малын алган ди. Тартып алдаган, шулай бит. Бу кешенең канын кыйган ди. Үтергән. Бу кешегә суккан ди. Менә мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм санап әйткән әйберләр үз эченә ала кешегә китерә торган зыянны. Моңа керә без бит беләбез, мәсәлән, 5 әйбер кагылгысыз кешенең. 5 әйбер кагылгысыз ислам динендә. Бу аның дине, аның гомере, аның малы, аның намусы һәм аның акылы. Аның акылы. Кагылгысыз. Менә шушы 5 әйбер кагылгысыз кешенең. Без шушы әйбергә кагыла алмыйбыз кешенең. Хакыбыз юк. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән әйберләр эчендә булар кергән. Кемгәдер яла ягу, начар сүз әйтү, намусына кагылу, шулай бит. Малын алу, малына кагылу, кан кыю, канына кагылу, тормышына кагылу. Димәк, бу кеше башкаларга зыян китергән. Һәм нәрсә ди бу кеше? Менә бу кешегә бирер изгелекләрен ди, масына бирер изгелекләрен ди, изгелекләре беткәнче ди. Шулай таратып утырыр ди. Һәм изгелекләре беткәннән соң тегеләрнең гынахларын үз өстенә ала башлар ди. Табухка ыргытылганчы шулай булыр ди. Намазын да, уразасын да, бөтен әйберләрен дә таратып менә шулай утырыр ди. Мөхтәрәм кардәшләр, бу хадисләрне без инде сезнең белән ишеткәнебез бар, беләбез. Ләкин кай вакытта мөселманнарның эшләгән эшен күрәсең дә бераз гаҗәпләнәсең. Беләләр микән булар моны дисең? Бу хадисләрне дисең. Мәсәлән, бүген бер егет шалтырата, минем дустым ди мөселманнардан машина алган иде ди. Машина алган, машина, бушный машина инде. Чит илдән кайтарылган машина, иномарка, растаможка ясалмаган. Алдаганнар бу егетне инде растаможка ясалган дип. Һәм бу кешенең машинасын штрафстоимкага алып китәләр. Бу машина незаконный. Бу бара мөселманнар янына. Мөселманнар янына бара, әйтә, менә ди мин сезгә ди акча бирдем ди, машина алдым ди, ләкин ул машина белән мин йөри алмыйм. Ул бит растаможка ясалмаган икән ул ди. Миңа ди акчасын кире кайтарыгыз ди. Теге җегетләр әйтә, юк, кайтармыйбыз ди. Кайтармыйбыз ди. Дәүләтне алдаларга ярый, без дәүләтне алдаладык ди. Дәүләтне кинули ди, растаможка ясамыйча ди. Дәүләтне алдаладык ди, алдаларга ярый дәүләтне. Яра, дәүләтне алдаларга яра, мосы икенче мәсьәлә, шулай. Бит дәүләтне алдалаган өчен бу зыян күрә. Теге кешеләр түгел. Бу бит йөри алмый машина белән. Баралар бер мөселман галименә Казанда. Сырыйлар киңәш. Нәрсә дип әйтерсең ди? Бу мөселман галиме әйтә, теге кешегә син үзең гаепле ди, алданмайың ди. Надо было проверять ди, тикшерергә ди, син үзең гаепле ди. Бу мөселманнар бөтенесе дә. Тегесе дә мөселман, алган кеше дә, саткан кеше дә мөселман, бу хаким чыгарган кеше дә мөселман. Без бу хадисләрне, бу хадисләр беләсезме инде, бу каягына язылмый булар. Кайчакта аптырыйсың, белә микән мөселманнар бу хадисне дисең? Беләләр микән дисең? Шулай бит.
Аптырыйсың кайчагында. Бу гаҗәп нәрсә бу? Бик гаҗәп әйбер. Мен үзем белән дә шулай ук булган әйберләр күп. Машина алып киткән мөселман егетләре. Машина алып киттеләр. Кабаның теге ягына акчасын биреп бетерәбез дип. Бу ничәнче ел булды икән бу? 7 ел үтте инде. Җиһабан бирәләр китәми. Башта телефонын ала иде. Аннан соң голубкана бара башлады. Аннан соң телефонын да алмый башлады. Хәзер бөтенләй юк инде ул малай, каядыр ул. Ну, кешеләрдән сорашкан идем. Йөри ул ди, күп кешене шулай алда алады инде ул ди. Бу бит мөселман җегете шулай сакал үстергән, иншалла, машалла, әлхәмдүлиллә, бөтен атрибутлары бар. Шулай бит. Сөннәткә утыртылгандырмы, юктырмы? Теге штанын чиреп карамадым. Бөтен атрибутлары бар. Ләкин бу хәдисне беләдер шулай бит инде. Вагазлар сөйләп йөридер бәлки каядыр, мәҗлестә. Әмма нәрсә? Алла. Инде күбрәк изге гамәлләр кылсын дип кенә ният исе кала шулай бит. Күбрәк намазлар укысын, күбрәк уразалар тотсын, күбрәк изге гамәл кылсын дип дуга кылырга кирәк аның өчен. Шулай бит инде. Шундый кешеләр өчен. Бу теге минем мисалымда бу бераз теге көлке өчен генә, ләкин һәрберебезнең дә шулай булганы бар. Безнең мисалыбызда шундый чираклар бик күп. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм карашлар, хәдис белән. Ләкин синең өчен намаз нәрсәдер аңлатса, ураза синең өчен нәрсәдер аңлатса, син аны югалтасың килми бер ничектә. Әллә син аны кире бирергә җиңел дип уйлыйсыңмы? Безгә бит обидно налог түләргә, шулай бит, менә. Эшлисең дә 80%-ын, 85%-ын дәүләткә бирергә кирәк, минимум. Бизнесменнар бөтенесе сарлана. Бездә нишләп дәүләткә былай гына акча бирик соң ди? Нишләп бирергә тиешбез ди? Кыямәт көнендә килеп җиткәч, син әйтсәләр, намазыңны бир, уразаңны бир, закатыңны бир дисәләр, син спокойно бирәсеңме? Бирә алмыйсың син аны тыныч күңел белән, шулай бит. Нишләп мин аны бирим? Бу минем бердән бер байлыгым дисең кыямәт көнендә, ләкин тартып алалар синнән аны. Менә шуны аңлаган кеше ул башка кешеләргә зыян китерә алмый. Аңламый икән, монда гафу итегез, димәк аның иманында бик зур бер зәгыйфлек бар бу кешенең. Бик зур зәгыйфлек бар. Ләкин мөхтәрәм кардәшләр, нишләп бу золымлык кылына соң җир йөзендә? Нишләп Аллаһ Тәгалә бу золымлыкны түзә? Бу Аллаһ Тәгаләнең әйткән сүзе, мөхтәрәм кардәшләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям безгә әйтә: Аллаһ Тәгалә бу дөньяда залим кешегә шанс бирә ди. Мөмкинчелек бирә ди. Золымлыгын кылырга ди, аннан соң аны төзәтергә. Аллаһ Тәгалә шулай әйткән. Бу кешене бу дөньяда Аллаһ Тәгалә дөньяны кешегә биргән. Ул әйткән: теләсәгез булай идарә итегез, теләсәгез булай эшләгез эшне, теләсәгез булай. Без беребез дә мәҗбүр ителмәгән иманлы булырга. Беребез дә юк. Әгәр хәзер мин шушында пычак алып урамга чыгып берәрсен үтерәм дисәм, мин үземнең маратыма ирешә алам. Ирешә алам, чыгып үтерә алам. Аллаһ Тәгалә миңа моны рөхсәт итә. Ул минем юлыма теге таш куймый, башыма таш төшермәй минем. Ул моны миңа рөхсәт итә. Ләкин моның җаваплылыгын да ул миңа аңлата. Менә бу залим кеше ди, золымлыгын кылыр ди. Кылыр бер вакыт ди, ләкин килер бер вакыт ди, Аллаһ Тәгалә аны тотып алыр ди. فَإِذَا أَخَذَهُ لَمْ يَفْلِتْهُ. Әгәр дә тотып алса, бу кеше инде кытыла алмас ди. Бу кеше кытыла алмас ди. Һәм Аллаһ Тәгаләнең Коръән Кәрим аятларын укый. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ إِنْ أَخَذَهُ أَلِيمٌ شَدِيدٌ. Әгәр дә ди Аллаһ Тәгалә берәр нинди золымлыкны тотып алса ди, бер мисал, шәһәр мисалында китерә. Шушы шәһәрдәге залимнарын Аллаһ Тәгалә харап итәргә теләсә ди, Аллаһ Тәгаләнең җәзасы каты булыр ди. Ягъни аларны беркем коткара алмас. Фиргаун кебек шулай бит. Фиргаун да бит җәза килгәчтен иман китерә. Аның ул иманы да файдасыз була. Суга батканда ул бит кычкыра ул. Иман китерәм ди. Иман китерә суга баткан вакытта, ләкин Аллаһ Тәгалә тотып алгач инде соң. Нәкъ шулай ук үлем белән дә. Үлем дә Аллаһ Тәгаләнең тотуы ул. Аллаһ Тәгалә синең бугазыңнан тотып алып сине үтерә башлагач, үлем килгәч, тәүбә, иман кабул булмый. Ни өчен? Чөнки син тотылдың хәзер.
Бетте. Шушы вакытта инде берсе дә кабул түгел. Менә шуңа кадәр Аллаһ Тәгалә түзә тотып алганчы. Әмма тотып алгач, инде соң була. Һәрбер кешедә шулай мөхтәрәм кардәшләр, моны исендә торырга тиеш һәм золымлык кылса берәрсе, Аллаһ Тәгалә бу кешене оныткан дип уйламасын. Оныткан дип уйламасын, Аллаһ Тәгалә көтеп тора бу кешене җәзаларга. Көтеп торып җәзаласа, аның җәзасы каты була. Көтеп торып җәзаласа, җәзасы каты була. Аны теге хатын да бит кычкыра башлый сиңа. Әгәр сразу җавап бирсәң, синең теге спокойно җавап бирәсең син, шулай бит. Әгәр дә бер көтеп торсаң, бер 15 минут. Хатын алай ни кирәген, шулай бит. Җыясың да ул әйткән сүзләрне. Аннан соң и все. Травматология. Аннан соң катыләгә. Менә бу залим да золымлыгын эшли. Аллаһ Тәгалә җыя да аның өстенә ишә. Шушы эшләгән золымлыгын. Һәм кеше золымлыктан берничек тә үз золымлыгыннан кытыла алмый. Мөхтәрәм кардәшләр, иншаллаһ, рус телендә сөйләп китербез. Аузу биллахи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о зульме. Зульм — это переводится как притеснение, несправедливость. То есть человек делает то, на что у него нет права. Посягает на право другого человека. Зульм присутствует везде. Зульм по отношению к Аллаху — это неверие и грех. Зульм по отношению к жене, например, не обеспечивать ее. Зульм женщины по отношению к мужу не подчиняется. Это тоже зульм. Это все зульм. Вот весь этот мир страдает из-за зульма. Потому что ты не знаешь права другого или не соблюдаешь право другого. Весь этот мир страдает из-за этого. Богатые не соблюдают права бедных. Бедные не соблюдают права богатых. Рабочий не соблюдает право работодателя. Работодатель не соблюдает право рабочего. Вот весь мир этот страдает из-за зульма, из-за притеснения, из-за несправедливости. Все мы страдаем из-за этого. Если что-то случается в твоей жизни, значит, надо подумать. Зульм есть с чьей-то стороны, либо по отношению к тебе, либо ты делаешь зульм по отношению к кому-либо. Есть такой хадис, Абу Майсара, ради Аллаху, он сказал, когда человека похоронят, к нему в могилу с плеткой придут Мункир и Накир. Когда человека похоронили, не надо думать, что он лежит в могиле, там немножко так, отдыхает перед наказанием. Его спрос уже начинается в могиле. Как только на 40 шагов отходит человек, от могилы живой человек, начинается допрос. Сначала спрашивают, кто твой Аллах, что у тебя за религия, кто твой пророк и так далее. Задают вопросы. Об этом мы знаем. Мункир и Накир — это не просто два ангела с бумажкой. Да? Как следователи пришли, записали с твоих слов, ты расписался. Они еще придут с плеткой, чтобы избить тебя. И они скажут, мы ударим тебя 100 раз. Нам сказано, чтобы мы тебя ударили 100 раз. Покойник скажет, я был таким-то человеком. То есть он начнет перечислять свои хорошие стороны. Я сделал то-то и так далее. Тогда эти ангелы проявят к нему милосердие и начнут уменьшать число ударов. До того момента, пока удар не останется всего один. Один раз всего лишь. Потом должны будут его ударить. И они скажут, мы ударим тебя только один раз. Они его ударят. Потом в могиле этот человек начинает гореть. Разгорается огонь в могиле. Этот человек начинает гореть. И покойник скажет, почему вы меня ударили? То есть, по какой причине вы меня ударили все-таки? Вот это один удар, чем я заслужил? Они скажут,
ты прошел мимо униженного, угнетенного, притесненного человека, он попросил у тебя помощи, но ты не оказал ему помощь. Это наказание, мучение для того, кто не оказал помощь угнетенному. А что будет угнетателю? Что будет тому, кто это угнетение, притеснение сделал? Спрашивает Абу Майсара, рады Аллаху анху. Трудно себе представить. То есть накажут даже того человека, кто не помог угнетенному, притесненному. Действительно, если обратить внимание, да, одно дело много притеснителей, которые наказывают людей там, что-то делают, да, не по праву. Но другой момент, ведь этим угнетенным даже не помогают. Когда они обращаются с помощью, им даже не помогают. Они говорят: терпи, такова жизнь. Даже в мечети так говорят, да? Не то, что там где-то. Даже в мечети так говорят. Особенно в мечети, можно сказать даже. Терпи. Все. За это будет наказание, дорогие друзья. Али рады Аллаху анху говорил: я никому не делал добра и никому не делал зла. Почему? Потому что он читал аят. «Ман гамиля салихан фалинафсихи ва ман асаа фагалейха». Кто сделал что-то хорошее, это для него. Кто сделал что-то плохое, это тоже для него. Для него самого. Поэтому Али рады Аллаху говорил: я никому не делал хорошего и никому не делал плохого. Потому что он что-то, если сделал хорошего кому-то, это к нему же возвращалось добром, савабом. А если он сделал кому-то плохое, это к нему же возвращалось грехом и наказанием. Соответственно, все, что человек делает, он делает себе. И человек, который поступает плохо, кого-то угнетает, кого-то обижает, это к нему же все идет и возвращается. Нельзя думать, что ты стоишь на вершине всего, что ты можешь делать все, а с тобой никто ничего делать не может. Не надо так считать. Над нами всеми есть Аллах Тааля, который вот как раз и делает все, что он захочет. А с ним ничего сделать невозможно. И поэтому каждый, кто сделал что-то плохое, он находится под наблюдением. И когда-нибудь его накажут, его схватят. Просто это вопрос времени. Чем позже его поймают, тем хуже для него. Тем сильнее будет наказание. Грех перед Аллахом может проститься, а перед человеком нет. Если мазлум не прощает своего, так скажем, притеснителя, бывает так, что, например, какой-нибудь человек одумался, сделал кому-то плохо и одумался. Пришел к нему и говорит: прости меня. А тот человек ведь может и не простить. Он скажет: я никогда тебя не прощу. Ты настолько сильно мне сделал плохо, навредил, я тебя никогда не прощу. И что будет? Не надо ругаться на этого человека, говорит. А надо просить дуа за этого человека. Делать дуа за него. О Аллах, смягчи его сердце. Сделай так, чтобы он был счастливым, богатым, чтобы у него все было в жизни хорошо, чтобы он простил меня. И надо делать это дуа постоянно, не один раз. Пока тот не простит, или пока ты не умрешь, в надежде, что он тебя простил. Понимаете? Иногда, например, люди делают что-то плохое по отношению к людям. Потом приходят в ислам, ходят в мечеть, они говорят: о Аллах, прости мне то, что я сделал вот этим людям, или вот тому-то, вот тому-то. Нет, это не прощается. Пока ты сам не попросишь прощения. Это не прощается. Аллах это простить не может. Меня просто поразил тот факт, когда в Фукусиме, например, в Японии, был поврежден атомный реактор землетрясением.
кто управлял вот этим реактором в Фукусиме, глава компании, вышел к людям, они же так кланятся, поклонился и извинился. Извините, говорит, меня за все. Он ничего не делал с этим реактором, это землетрясение. Оттуда вытекла вода радиационная, заразила все вокруг. Теперь в этих городах не могут жить. И он говорит, извините меня за это. Мы все не учли, то есть мы виноваты, извините. Такого я, честно говоря, больше нигде не видел. Какой-нибудь, чтобы глава компании, они обычно что делают? Мы все компенсируем. Они говорят, да? Мы все компенсируем. Дома вам построим, деньги выделим туда-сюда. Ладно. А кто сказал? Извините. Кто-нибудь вот говорил? Извините, это мне очень жаль, мы больше никогда так не будем. Кто так говорил? Никто так не говорил. Мы, говорит, все компенсируем, все так говорят. Понимаете? Пока человек не попросит прощения, пока он себя не унизит таким образом, ему прощено перед этим человеком не будет, даже если он сколько штрафы заплатит. Потому что Пророк ﷺ сказал, «Ат-таубату ан-надаму вал-истигфар». Покаяние – это сожалеть и попросить прощения. Недостаточно просто сожалеть. И недостаточно просто просить прощения. Надо, чтобы ты сожалел внутри, еще просил прощения. Вот тогда это будет покаяние. Очень редко. Иногда только вот так вот могут сделать сильные люди. Попросить прощения. Мы знаем, что однажды один человек, мусульманин, хотел задать вопрос пророку Мухаммаду, ﷺ. И он искал момента, где пророк, ﷺ, остался бы один. Он как раз это было при взятии Мекки. Он ходил. Сначала пророк, ﷺ, был занят воинами, потом он читал намаз около Каабы, делал таваф. И в конце концов он вышел из харама, сел на лошадь, и этот человек быстренько подошел и схватил за стремя. Схватил за стремя пророк, ﷺ, за лошадь, и говорит, о, Расуль Аллах, у меня к тебе вопрос. Пророк ﷺ испугался, потому что он только что взял город, этот человек ему неизвестен. Зачем он подошел? Может, он хочет его сбросить, убить как-то, да, правильно? То есть, такой момент, ты пока непонятно, кто друг, кто враг. Он говорит, отпусти меня. Тот говорит, нет, говорит, у меня, говорит, к тебе вопрос есть. Отпусти, говорит, меня. Тут не отпускает. Он взял плеткой и ударил этого человека. И поскакал. Этот человек там остался. Потом они пришли в мечеть, почитали намаз, и пророк, ﷺ, начал кричать. Кого, говорит, сегодня я ударил плеткой? То есть, если это человек в мечети. Если бы его не было в мечети, значит, это не мусульманин, проблем нет, он пришел с нездоровыми намерениями. А если он окажется в мечети, значит, это мусульманин, который пришел с хорошим намерением, и надо это исправить. И поэтому он начал кричать в мечети. Кого я сегодня ударил плеткой? Никто не поднимается. Еще кричит, еще. Этот человек поднялся, думал, все, конец ему, короче. Раз пророк, ﷺ, его ищет среди мусульман, значит, конец ему. Тем более там у него сахабы, которые скажи только, и они голову отрубят кому хочешь. Этот скромно так поднялся, этот человек, говорит, вы, говорит, меня ударили. Иди, говорит, сюда. Все, точно конец. Выходит к пророку, ﷺ, пророк, ﷺ, дает ему плетку и говорит, ударь меня. Тот задрожал. Расуль Аллах, как я могу, говорит, тебя ударить? Упаси Аллах, говорит, нет, не могу. Говорит, ударь меня, говорит. Я, говорит, сегодня тебя ударил, ты ударь меня. Он говорит, нет, не буду. Дал ему плеткой силы, ударь, говорит, меня. Или прости. Другого нет, говорит, выхода. Он бросил плетку, заплакал, о, Расуль Аллах, я, говорит, тебя прощаю, у меня, говорит, как я могу, говорит, иначе? Даже пророк не мог себе позволить, саллаллаху алейхи вассалям, кого-то просто так ударить или наказать. Хотя он сделал это не специально. И то он попросил прощения. Даже в битве при Ухуде, когда он равнял людей, а он равнял людей стрелой.
брал стрелу и равнял людей. То есть так вот, там люди же стоят, чтобы ровно было, груди ровно были, да? Строй, чтобы был. Он так ходил и стучал. У кого торчит там. Один человек стоял, у него немножко был живот такой, из строя торчит. И он ему, тык, убери живот, то есть. Да? Он говорит, мне, говорит, больно. Тот сказал. Ты, говорит, мне больно сделал, говорит, пророку, саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, в тот же момент поднял рубашку и говорит, ты тоже ударь меня. Ты тоже ударь меня, говорит, в тот же момент. Получи, говорит, обратно. Вот если я тебя больно сделал, ударь меня. Тот наклонился, поцеловал живот, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, обнял его и говорит, если, говорит, я сегодня умру, пусть это будет моим последним делом. Прикосновение моего тела к твоему телу. И он умер в этой войне. Даже пророки не позволяли себе кого-то обижать. Это никому не позволено. Даже Аллах Тааля сказал, «Инни харрамту зульма аля нафси». Я сам себе запретил притеснение, несправедливость. Аллах сам себе запретил. Он не будет кого-то наказывать просто так, забавляясь, хотя он имеет на это полное право. Однажды Гумар сказал Ахнафу ибн Кайсу, рады Аллаху анхума, спросил, кто самый невежественный из людей? Кто же самый невежественный из людей? На что Ахнаф сказал, рады Аллаху анху, тот, кто продал ахират за богатство этого мира. То есть, тот, кто, стремясь обогатиться в этом мире, делал харам, чтобы завладеть частью этого мира. Продал свой ахират, получается. Умар, рады Аллаху анху, сказал, не сказать ли тебе, кто более невежественен? То есть глуп. Глуп тот человек, который из-за временного продает вечные. Он сказал, я скажу тебе еще более такого невежественного глупого человека. Кто, говорит, повелитель правоверных? Кто, говорит, это? Расскажи мне. Умар, рады Аллаху анху, сказал, тот, кто продал ахират за богатство другого человека. То есть тот, кто сделал харам, чтобы обогатился кто-то другой. Это тот, кто помогает в зульме или притеснении. Это тот, кто помогает в зульме или в притеснении. Тебе, например, говорят, побей того человека. Ну, киллер, это уж громко сказано, сейчас у нас, альхамдулилля, не 90-е, да? Говорят, побей того человека. То есть, то, что тот приказал побить, это он, понятно, плохой человек. Тот, кто подчинился, он помогает плохому человеку. Сам он, этот, кто подчинился, ничего не получает из-за этого. У него есть какая-нибудь обида, месть к этому человеку? Нет, никакой. Просто он пошел и послушался. Вот у нас есть такие люди, лизоблюды, которые находятся рядом с плохими людьми и подчиняются в их плохих приказах. А куда деваться? Он мой начальник, туда-сюда. Это моя жена. Куда деваться? Да? Вот приходится подчиняться, да? Или это мой муж? Нет. Если доходит до харама, до плохого, скажет, иди сам делай, если хочешь. Иди сам делай, если хочешь. Все. А еще лучше, я вам не позволю это сделать. Еще лучше. Умар, рады Аллаху анху, сказал, для нанесения обиды достаточно 3 вещи. Считать виновным человека, когда вина лежит на тебе. То есть это когда вот ссорятся люди, да, обычно. Потому что он виноват. На самом деле ты знаешь, что ты виноват. Видеть проступки других, не замечая своих проступков. Это ты уже ему вредишь, считай. И приносить обиду собеседнику бесполезным разговором. Когда человек сидит спокойно, никого не трогает, а ты пришел и начинаешь у него, или работает тот человек, да, ты приходишь, болтать с ним начинаешь. Ты забираешь его время, ты забираешь его жизнь. Ему неудобно, вот Расим посмеется иногда, он работает, я к нему подхожу и начинаю с ним разговаривать. Я чувствую, что ему надо работать. А я стою, разговариваю, смотрю, что он скажет. Прогонит ли меня, как он сейчас это? Я ему говорю, я тебе не надоел? Он говорит, нет, говорит, я сам хотел отдохнуть. Ну, вежливый человек, что с ним поделаешь? Да?
Это просто вежливый человек. Я же вижу уже там по лицу, да, все, что? Да. Что надо уже уходить, как бы, да? Все, я чувствую. А он нет, вежливый стоит. Нет, я, говорит, сам хотел, я вот сам устал, говорит, сам хотел отдохнуть. Молодец, что скажешь. Когда отвлекаешь человека от работы или от чего-то вообще, может, человек один сидит, размышляет, да? Ты пришел, ему всякую ерунду говоришь. Все. Достаточно, говорит, чтобы ему навредить. Ты украл жизнь его время украл. Вот 3 вещи. Поэтому, дорогие друзья, пусть Аллах Субханаху ва Тааля оберегает нас от зульма. Даже если у нас есть искушение, даже если мы думаем, что от этого что-то приобретаем, мы только теряем. И униженный, обиженный человек – это самый возвышенный человек в ахирате. Это самые крутые люди в ахирате. Обиженные люди. В этом мире, да, на них никто внимания не обращает. Это униженные люди. У них нет слова в этом мире. В ахирате вся власть будет у них. Потому что они просто будут сидеть, а обидчики будут приходить, уносить их грехи или приносить им свои хорошие дела. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم والجواد الكريم وسميع الدعاء.